9-нчы ел рәттән яңа ел бәйрәмнәре узгач театр сөюче сөмберләр февраль аен көтеп ала. Чөнки һәр елда да өлкәнең татар мәдәни үзәгендә бу вакытта үзешчән театрлар фестивале башлана. Фестиваль бу катыда кирәк. Мин аны эзләп көтеп торам. Шушы февраль-март аен иң беренче спектакльгә да килдек, такси җаллап килдек. Без берәүдә каласыбыз килми. Ял көннәрендә дә бик эш көттем инде. Менә киләләр ыныклар да. Номер бигин спектакльгә менә пьесаны без килдек. Бер качан да калдырасыбыз килми, гел йөрисебез килә. Быелгы фестивальне Татар мәдәният үзәгенең Барит Арханов исемендәге театр ачып җибәрде. Ачылу тантанасында Барит Арханов үзе дә катнаша. Мин театр өчен туганмын. Бала чактан ук театрны яраттым. Сәхнәгә тартылдым. Мәдәният үзәге режиссеры Венера Хусейнова шәһәрдә татарча белүче яшьләр аз дип тормаган. Булганнарын туплап, махсус алар өчен Аждаһаның өйләнүе дигән кышкы тамашаны сәхнәгә куйган. Менә кызыма киямсез. Карагыз әле бит нинди матур, нинди шибә. Булган бөтенләй үзем суйган да куйган. Миннән яхшырак егетләре юк монда. Спектакльне сайлаганда без яшьләргә яраклы пьеса сайладык. Менә шушы пьесадагы һәрбер рольне безнең яшьләр оешмасында йөргән балалар уйнады. Шунысы сөенечле, ул безнең уңышыбыз да дип әйтер идем. Алар рольгә кереп, рольне гына башкармадылар, татарча дөрес итеп, матур итеп, аңлап, чытырдатып сөйләделәр. Шәһәрнең Киндиевка мәдәният сарае каршында эшләүче Нур татар халык театры быел сөмберләргә Фуат Садриевның Җәмиләнең җилләнүе дигән комедиясын тәкъдим итә. Әлге коллектив шәһәрдә, өлкәдә узучы театр бәйгеләрендә генә түгел, ел саен Казанда бөтен Россия идел йорт конкурсында да катнашып беренче урыннарны ала. Там есть и Анда тормыш мизгилләре дә күп, юмор да җитәрлек. Иң мөһиме үзешчән актерларның зур сәләтле булуы. Алар уйнаганда көләргә дә, еларга да була. Нур театрының җитәкчесе Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре Җәмилә Мифтахова коллектив оешкан көннән бирле беренче чиратта репертуарны җентекләп сайлауга зур игътибар бирә. Спектакль сайлаганда билгеле без артистларның халкына туры китереп сайлыйбыз спектакльне. Аннан соң кеше санына карап инде әлбәттә бергә җыелып укыйбыз. Тагын шуны истәп әйтәсем килә. Артистларыбыз бер кайчанда суфлер ярдәмендә өйрәнмиләр текстны. Алдан яттан өйрәнеп, шулай репетициягә йөриләр. Шунсы сөенечле, фестивальдә катнашырга теләүче коллективлар ел саен арта бара. Аларның саны гына түгел, географиясе дә зур. Быел анда Ульяновск өлкәсе театрлары белән бергә Татарстанның Апаз, Буа, Менделеевск, Яшел Үзән районнары да чыгыш ясаячак. Төбәк ара театр фестивале 27 мартта халыкара театр көнендә тәмамланачак. Ульяновск өлкәсеннән Рамис Сафин, Әхмәт Мөдәрисов, Яңа Гасыр каналы.